Muhterem тамашачыларыбыз, siz Татарлар тапшыруының махсус чыгарылышын карыйсыз. Әлеге чыгарылышта без һәр вакыттагыча атна дәвамында Татарлар тапшыруында урын алган иң кызыклы видео язмаларны күрсәтәбез. Бердәм җиңү. Мәскәү, Ялта, Казан, Уфа шәһәрләрен әнә шул темага багышланган телевизион күпер берләштерде. Чараның оештыручылары Мәскәүнең татар мәдәнияте үзәге. Алар Россиянең төрле почмакларыннан җыелган Бөек Ватан сугышы ветераннарын зурладылар. Хәтер заманнан көчлерәк дип исемләнгән чарадан безнең репортаж. Хәтер вакыттан көчлерәк, нәкъ менә шундый исем астында инде 7 ел дәвамында Мәскәүнең татар мәдәнияте үзәге һәм аларның дөнья күләм дуслары Бөек Ватан сугышы ветераннары катнашында телевизион күпер ясап виртуаль сәяхәт кылдылар. Күркәм күренеш. Уфа уже на проводе, уже готовит текст, хочет передать и нам свой привет. Давайте еще раз дружно все покричим, помашем, ветераны! Җырлар, төрле музыкаль чыгышлар махсус шушы чара өчен әзерләнгән. Билгеле яшьләр белән бергә сәхнәдә өлкән буын да урын алды. Бөек Ватан сугышы ветераны, Мәскәүдә Супер Әби 2015 конкурсында җиңүче Екатерина Григорьевна Гостевойның чыгышы көтелмәгән бүләк булды. Бүйек җиңүгә 73 ел. Миллионнарча тормышны алып киткән сугыш озак еллар дәвамында ветераннар һәм аларның буыннары, җиңүгә катнашы булган тыл хезмәтчәннәре, фронтовиклар һәм блокадникларның күңелендә саклана. Әмир Сангатулла улы Юнысов Ленинградтагы ачлыкка карамастан фашист илбасарларына каршы батырларча көрәшкән кешеләрнең берсе. Ул вакытта халык берләште, бер-берсе белән тапканын бүлеште дип искә ала ул. Безнең әбикәйбез әтәйде, мугым. Әгәр синең 2 шырпың бар, бер кешенең юк от ибәргә, бер шырпыңны бир, анарга отырсың ул да. Әпәң бер кисәк бар, ат кеше килгән, аны биле бир. Без шундый нидә үстек. Тәртибдә әле. Ни кызганыч, утны суны кичкән батырларыбыз кимегәннән кими бара. Бу акциянең максаты ветераннарыбызны җиңү бәйрәме көнне генә түгел, көн саен искә алып хөрмәтләп тору. Әйе, узган, инде бик еракта калган куркыныч көннәр хатирәләре алар өчен сүз генә түгел, тормышларының бер өлеше. Аларның яшьләргә бер әйтер сүзе: сугышларга юл куймагыз. Фәхим Наил улы Галимов тыл ветераны. Сугыш башланганны ишетү бик куркыныч булды дип искә ала. Сугыш башланган көнне безгә хәбәр килде иртән белән. Мин шуннан хәтерлим. Әни утырган, җылап утыра. Сугыш Герман сугыш башлаган. Олы яшьтә булуларына карамастан күп кенә ветераннар тән һәм рух күтәренкелеген саклап кала алганнар. Сугыш дәһшәтен узган кешеләр тормышка зарланырга күнекмәгән шул. Ә менә сугыштан соң туган якларыннан аерылганнар сагышларын яшерми. Илемне сагынам, туган. Дусларымны искә алам. Авылда хәзер калды. Берничә көнне армиягә алганнар 22 кеше минем истә ул калды. Миңа авылда шырга туры килде. Ноябрьгә кадәр, ноябрьдә киттем хезмәт итәргә. Мондый очрашулар безгә яшәргә яңа көч бирә ди ветераннар. Оештыручыларга килгәндә безгә бәхетле тормыш бүләк иткән ветераннарның бәхетле күзләрен күрү үзе бер зур бәхеттер. Ләйсәнә Сыдыретдинова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Бүген Оренбург өлкәсе мәктәпләрендә барлыгы 16 меңгә якын укытучы эшли. Шуларның 16-сы Матвеевка районының Иске Котлымәт мәктәбендә хезмәт куя икән. 274 еллык тарихы булган татар авылы Оренбург белән Казан арасында урнашкан. Иске Котлымәт мәктәбендә нинди фән булуына карамастан, укучылар да югары үрләр яулап милләтенә тугры булып гомер итәләр. Өлкәнең 60 татар авылларының берсе Иске Котлымәттә безнең хәбәрчебездә булып кайтты. Туган авылым минем, Котлымәтем, урманнарым минем, кырларым. Шул авылда уйнап көлеп үстем, шунда үтте яшьлек елларым. Садак ярына утырып тыңладым мин челтер-челтер сулар агышын. Күрше ярдан миңа сәлам бирде, язгы моңлы күк тавышы.
Лилия Газизова татар теле һәм әдәбиятыннан Казанда үткән төбәгара халыкара олимпиадаларында җиңүче буларак Оренбург өлкәсе губернаторының рәхмәт хатына лаек булучы укучы. Балалар белән таныштык, дуслаштык һәм алар белән аралашу миңа бик ошады. Мәсәлән, ул Япония, Франция, Финляндия илләреннән балалар килгәннәр иде. Иске Кытлымбат мәктәбе укучылары район, өлкә, шигырь бәйгеләрендә дә беренчеләр. Ерак түгел арабыз, әбиләргә барабыз. Барабыз җайлап кына, әбине жәлләп кенә. Барып йиткәч, әби чыга йөгереп. Бер елмая, бер көлә, ырчыктай бетерелә. Әле катыгын куя, әле тавыгын куя. Тавык кына коткармагач, соңгы сарыгын суя. Булар барысы да укытучылары Гөлчәчәк Салимова хезмәте. Ул мәктәптә татар теле һәм әдәбияты дәресләрен 16-нчы ел укыта. Үзе дә әлеге мәктәпне аннан Оренбург педагогия институтының рус-татар бүлеген тәмамлап туган авылына кайта. Оренбург өлкәсе губернаторының рәхмәт хаты белән бүләкләнүче 5 татар теле һәм әдәбияты укытучы арасында Гөлчәчәк Салимов да бар иде. Әлеге уку йортында татар теле һәм әдәбияты фән буларак 9-нчы сыйныфка кадәр укытыла. Укытучының дәвамчылары да бар. Рәхмәтуллина Алина менә быел Казанга КФУга укырга керде татар теле бүлегенә. Елның елында Җәлил конкурсларында 2 ел рәттән җиңүче булып катышты. Шуннан үзебезнең ел сайын үзебезнең районда Әшер авылында үтә безнең Тукай шигырьләрен укыйбыз ел сайын. Анда да күп укучыларым ел сайын катышалар. Балалар белән класста эшлибез инде. Дәресләр бит бер татар теле, бер әдәбият бездә. Менә быел бит әле түбән классларда күп кенә укыйлар. Түбән класстан әйбәт кенә база белән киләләр балалар. Шуңа күрә югары класста инде укытырга җиңелрәк була. Мәктәпнең горурлыгы булган гыйлем таратучыларның саны бихисап. Иске Кытлымбат мәктәбендә 65 укучыга 16 укытучы белем бирә. Соңгы 10 ел эчендә дә 11 укучы мәктәпне медаль белән тәмамлый. Белем бирү йортында Россия президенты грантына ия булган 4 остаз эшли. 3 укытучы Оренбург губернаторы бүләге автомобильгә ия. Шулай ук 3 мөгаллим Оренбург губернаторы премиясын алуга да ирешә. Горурланырлык эшләре байтак. Безнең инде менә яшь укытучыларда, олы укытучыларда тик кенә тынычланып утыра торган түгел, алга бара торган кешеләр җыелган менә. Шул хәтле бөтен өстәмне дәртләнеп, тырышып эшли торган кешеләр менә һәрмәсе турында әйтеп бетергесез. Балаларыбызның МГУга керүләренә, Санкт-Петербургның бик зур уку йортларына, Оренбургның бик әйбәт престиж уку йортларына керүгә бәләкәй класс укытучылар да күп көч салганнардыр дип уйлыйм мин. Әлбәттә, балаларны кайгыртканда мәктәп ашханәсендә укучыларны җылы ашлар белән дөрес тукландыру да мөһим. Ашхана хезмәткәрләре сәламәтлек сагында. Кытлыматлар әле спорт белән дә күп шөгыльләнәләр. Бу укытучының яхшы педагог булуы белән дә аңлатыла. Футбол, хоккей, чаңгы буенча район өлкә ярышларында мәктәп укучылары алдынгылар. Остазы юлыннан китүчеләр дә байтак. 5-6 укучыбыз малайлар арасында да, кызлар арасында да физкультура институтларын бетерүчеләр бар. Даже бер кызыбыз Санкт-Петербургта эшләй. Җитәкче үзе дә Россия Федерациясының иң яхшы укытучылар бәйгесендә җиңүче. Оренбургның Татарстан Республикасының мәгариф министрлыкларының мактау грамоталары белән дә бүләкләнә. Президент гранты иясе. Резилә Зинур кызы Каһарманова үзе дә 5 бала анасы. Зурлары төрле төбәкләргә таралса да, икесе әлеге мәктәптә белем ала. Гади авыл мәктәбе 2010 елдан иҗтимагый фәннәрнең кеше академиясе исемле Бөтен Россия иҗтимагый балалар оешмасы бүлекчәсе булып санала. Шуңа да алда укучыларны кызыклы проектлар көтә. Оренбург өлкәсеннән Фируза Абсалямова, татарлар. Теманы дәвам итеп Төмән өлкәсенә юл алыйк. Биредә татар телен 5000-гә якын укучы өйрәнә. Аларның күбесен авыл җирлегендә яшәүчеләр тәшкил итә. 49 мәктәпнең икесе генә Төмән һәм Тубыл шәһәрендә урнашкан. Шәһәр баласы татар телен ничек өйрәнә? Шул хакта Төмәннән махсус репортаж. Татар теле дәресен
Төмәннең 52-нче мәктәбендә 9-нчы сыйныфлар өчен татар теле һәм әдәбияты быел соңгы тапкыр укытыла. 9 еллык мәктәп Кырынкүлдә урнашкан. 10-11 сыйныфларны укучылар шәһәрнең башка мәктәпләрендә укыйлар. Димәк, ана телен алар анда өйрәнмәячәк дигән сүз. 52-нче мәктәп бөтен төмәндә татар этномәдәни компонентлы бердән-бер мәктәп. Чөнки ул бүген инде зур шәһәрнең бер районына үрелгән кайчандыр татар авылы Кырынкүлдә урнашкан. Быел мәктәп 360 укучыны кабул итте. Татар теле һәм әдәбияты дәресләренә милләтенә карамастан барлык укучылар да йөри. Балалар 2-нче сыйныфтан алып 9-нчы сыйныфка кадәр татар телен барсы да өйрәнәләр. 9-нчы сыйныфта балаларыбыз имтихан, сайлап алып имтихан бирәләр. Әгәр дә 20-ләгән бала чыгарылышта булса, 3-е, 4-се, 5-се татар телен сайлап алалар. Данил Павловны элек мәктәптә татар теле дәресләре булу бик гаҗәпләндергән. Хәзер инде аның башка караш. Ә инде узган җәйге ялларда ул Казан янындагы лагерьда булып татар телен ныгытып та кайткан. Я слегка понимаю татарский и могу общаться с людьми на улице. Мәктәп программасы Татарстан Республикасы министрлыгы стандартларына нигезләнеп төзелгән. Дәреслектәр ел сайын яңартыла. Татар теле һәм әдәбияты башлангыч сыйныфларда атнага 3 сәгать, 5-нче сыйныфтан 7-нче сыйныфка кадәр 2, ә 8-нче һәм 9-нчы сыйныфларда бер дәрес укытыла. 20 еллык стажы булган укытучы Халидә Кирамова фәнгә күбрәк сәгатьләр кирәк ди. Шуңа күрә балаларны мин түгәрәк формасында татар теленә өйрәтәм. Шушы түгәрәккә миңа 7-нче, 8-нче, 9-нчы сыйныф укучылары киләләр. Башлангыч сыйныф укытучылары внеурочная деятельность направление буенча үзләренең түгәрәкләрен алып баралар. Туган тел буенча бөтен Россия бәйгесе җиңүчесе үз тәҗрибә һәм үрнәге аша яхшы белгечләр үстерә. Аның укучылары бөтен Россия һәм халыкара олимпиада җиңүчеләре. Диана Бикмуллина өчен татар теле мәктәптә өйдә сөйләшү һәм үсеш мөмкинлеге. Татар теленә мин өйрәнәм, чөнки һәр кеше үз туган теленә белергә тиеш. Татар теле миңа кешеләр белән танышуда, төрле бәйгеләрдә, олимпиадаларда катнашырга нык булышам. Татар телендә мин китаплар укырга бик яратам. Киләчәктә мин татар тарихын, гореф-гадәтләрен күбрәк белергә телим. Төмән өлкәсендә татар теле һәм әдәбияты 49 мәктәптә укытыла. Оптимальләштерелгәннән соң аларның күбесе этномәдәни компонент статусын югалткан, әмма дәресләр тәртибендә фән саклана. Бөтен төбәк буенча татар телен 4500 укучы өйрәнә. Аларның 90% авыл җирлегендә яшәүчеләр. Төмән һәм Тубылда дәресләр тәртибендә татар теле булган берәр мәктәп бар. Узган елда ана телен факультатив буларак Төмәннең тагын 7 мәктәбендә алып бардылар. 2018 елдан укыту туктатылган. Төмән шәһәренең этнос-гуманитар белем бирү үзәгендә татар халкының мәдәнияте һәм теле 20 ел дәвамында алып барыла. Яңа елдан курс Россия халыклары мәдәнияте дип үзгәртелә. Әлегә бу 6 этнос, алар арасында татар теле дә бар. Ана телен генә өйрәнергә теләүчеләр өчен Мирас татар теле студиясе һәм Карлыгач театр студиясе түләүле төркемнәр булдырган. Бәясе аена 1000 сум. Шунысын да әйтәсе килә, Аллага шөкер, менә бүгенге көндә әти-әниләр һәм аларның балалары татар телен өйрәнәселәре килә. Һәм булай гына түгәрәк рәвешендә генә түгел, аларның чынлап та чын иркен татарча сөйләшергә өйрәнәселәре килә һәм алар безнең түгәрәкләргә язылалар. Ул бик яхшы. Узган елга караганда татар телен өйрәнергә теләүчеләрнең саны күпкә арткан. Бу хакта шәһәр татар мәдәнияте үзәгендә дә билгеләп үттеләр. Анда кече, урта һәм өлкән төркемнәр өчен татар теле курслары ачылды. Ләйсәнә Садретдинова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән. Авылларның яшәеше турында яктыртуыбызны дәвам итәбез. Удмуртиядә ташландык авыллар шактый, шөкер, татар авыллары яши һәм төзеклеге белән сөендерә дип хәбәр итә хезмәттәшебез Фәнзилә Сәлихова. Кияс районындагы Таужамал һәм Байсар авыллары да бетүгә 100 тотмый, читтән ярдәм дә көтеп ятмыйлар. Туган авылын яшәтүче уңганнар, дин һәм милләтпәрвәрләр бар. Анда шушы араларда нинди матур үзгәрешләр булганын киләсе видео язмада сөйләрбез. Беренче сәфәребезгә чыктык. Бу безнең Кияс районының Таужамал һәм Байсар авылында яшәүче милләттәшләребез белән очрашу. Әлбәттә, менә бу
Мындай очрашулар бик кирәк, чөнки очрашуларда без халык белән күзгә-күз очрашабыз, аларны борчыган мәсьәләләрне дә беләбез, үзебезне кызыксындырган сорауларга да җавап табабыз. Газета укучыларыбызның менә шушы төбәкләрдә күпме булуын да ачыклыйбыз. Бу көздә беренче сәфәр. Гомумән Яңарыш газетасы редакциясе язылу барган чорда шулай әбүнәчләрне берәмләп дигәндәй барлый. Шуңа да удмурт телле басмаларны көнләштереп, тиражны киметми. Хәер, авылга юл тотканбыз икән, сүзне шунда яшәүчеләргә бирик һәм алар турында сөйлик. Барлыкка килү тарихы турында ишеттергәнебез бардыр. Шулай да искә төшерик. Риваятка караганда, авылга 184 еллык Жамал исемле кеше нигез салып, тау башына булганга Тау Жамал атамасы иярә. Узган гасырның 50нче елларына кадәр ул Татарстан карамагында булса, соңрак Удмуртиягә күчә. Бүгенге көндә авылда 40лап хуҗалык булып, 191 кеше гомер кичерә. Ташландык йортларыбыз безнең монда юк дисәк барсының хуҗасы бар, сагынып шушы җәйләрен, яллы көннәрен әйләнеп кайталар, карап, ям кертеп, шулай итеп китәргә тырышалар. Ташландык йортлар юк. Яшьләребез әлбәттә инде әз калып бара. Белем алырга китәләр якындагы шәһәрләргә, тормыш коралар. Кайберләре авылга әйләнеп кайта, сагынып. Кичкенә булса да Тау Жамал бетәргә йөз тотучы авыл түгел, кибете, мәчете, клубы бар. Теләгән кешегә эштә. Фермер Фердинанд Мәҗитов элекеге совхоз корылмаларының бер өлешен сатып алып, сөтчелекне торгыза. Бу сәфәребездә аны туры китерә алмадык, әмма халык авыл өчен игелекле эшләрдә аның исемен атамый калмый. Бүген авылларны шундый кешеләр тота, яшәтә дип дәвам итә әңгәмәдәшебез Ниязи ага. Хуҗалыкның нигезе алар. Дөрес булыр, алар авылны тотып торышалар. Аны халыкка әле урта яшьтәгеләргә эш тә бар. Юк дигәндә дә шуңа шатланып, шуңа каралтысын үз йортларын карап яшәргә тырышалар. Халык җыйлагына без дә клубка керергә ашыкмыйбыз. Таулар буе урамы белән чишмәгә юл тотабыз. Чишмәләр дию дөресрәктер дә, мондалар берничә җирдән тибеп утыра. Бу җәйдә тирә-ягын төзекләндерә башлаганнар. Яшьләр, ир-атлар һәр кайсы кул көчен кертергә тырыша. Урамнар аша су торбалары узып йортларга керсә дә, чишмә басмалары да буш тормас. Аларга бәйле гореф-гадәтләр дә яңарыр дигән өметтә Тау Жамаллылар. Дини йолалардан утылмаган 100 яшар наратка сыйнып утыручы мәчет ураза һәм Курбан гаетләрендә тулы була. Җомга намазлары укыла. Октябрь аеннан ислам дине нигезләре укытыла башларга тиеш. Көн сайын чыгып китеп булмый, шундый состав белән сирәк булса килергә тырышабыз. Балалар мәктәптә хезмәт яшендәгеләр эштә, шуңа да очрашуда пенсия яшендәгеләр. Ижаудан журналистлар, сәнгать әһелләре килү өлкәннәр өчен олы татар дөньясына күз салу кебектә. Зарланырга яратмыйлар, очрашуда да үз моңнарын сөйләмиләр. Туган телебезнең киләчәге өчен борчылу белдерәләр. Авылларда да балаларның русча сөйләшүен хупламыйлар. Кичкенә булса да Тау Жамалда клубның ябылып торганы юк. Тәнзилә Илалетдинова үзе сәнгать җитәкчесе дә, карап торучы да, бер үзе диварларны агартып буяган, клуб тирәли чәчәкләр тоткан. Элеккеге агач клубны сагына, аны инде байтак еллар элек район хакимияте авыл халкыннан да сорамый сүттерә. Элеккеге клуб бысыны. Элеккеге клубны сагынабыз. Сәхнәсе дә олы яның әйме. Кейін әтірған жері де бар, бүлмәсі отдельный. Біздің мұнда условия жоқ бірнен деді. Мұнда яңы елларды уздырабыз. 8 мартларында шул хезмәт армиясы көннәренең 23 февральларында. Октябрьдән Киес районы мәдәният йортлары өчен сезон башлана. Тау Жамал һәм Бойсар авыллары үзешчәннәре концерт әзерлиләр. Татарча җырлыйбыз диләр горурланып. Тау Жамалда мәктәп һәм бакча яшендә 16 бала бар. Туган авыл алар өчен телгә, гореф-гадәтләргә өйрәтеп үстерүче милли бишек тә ул. Киес районында шөкер татар оешмасы да милли хәрәкәт күтәрелгән еллардан алып эшләп килә. Тау Жамал, Бойсар авылларының милли рухын саклауда аларның роле зур. Удмуртиядан Фәнзилә Зиядинова, татарлар тапшыруы. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Киләсе атнада татарлар тапшыруын Инсаф Абдулла алып барачак.
исәнемин яшәгез.